Мынау газ. Да. Бұл газ? Да. Сцепление қойсы мынаусы? Әйе, шул. Сцепление. Тормоз, газ. Картиней, а вообще сен не переживай. Менә бу кнопкага бассаң, бер кая да басырга, переключать ничего не надо. Машина үзе бара да китә. Әйдә. О, киттек, кара-кара киттек. Рульны гына боргаласаң, шәп була. Менә, ой, рәхмәт кызым, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бит. Бер нәрсәгә дә басырга да кирәкмәй. Китеп бара, сиңа ошыймы? Ошый бәпкәем, зур итеп рәхмәт. Бик ягымлы кнопка булды бу. Әйе. Менә машинада йөрергә дә өйрәндем.